Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Сезгә рәхмәт шалтырганыгыз өчен. Идея баштан ук башлыйбыз. Сез 10 ел Америкада хәзер әйме? Ничек анда тормыш? Башташыннан башлый. Тормыш бөтен җирдә тормыш. Гомумән Америкада кешеләрнең менталитеты гына безнекеннән аерылып тора дип әйтер идем. Һәм Америкада калуымның бер сәбәбе ул климаттыр. Чөнки мин башка шәһәрләргә барганым бар, Нью-Йорк, Чикаго кебек шәһәрләрдә. Анда 4 сезон бит инде. Һәм менә үземә уйлап куйдым, әгәр мин Нью-Йоркта торсам, анда Брайтон Бич дигән җир бар. Анда гомумән рус кибетләре урамнан барганда бөтен кеше русча сөйләшә. Һәм мин уйлап куйдым, бу кешеләр русча сөйләшәләр, рус кибетләренә йөриләр. Нишләп алар Америкага күчәләр микән? Чөнки мин күчкәндә минем теләк булды инглиз телен гомумән в совершенстве белергә, культура белән танышырга. Һәм мин менә руслардан ераграк торырга тырыштым, тизрәк инглиз телен өйрәнер өчен. Һәм Майамида бит инде мин яшим, Майамида анда безнең һәр вакытта да җәй. Һәм менә кояш минем өчен бик мөһим булуын аңладым. Чөнки кояшлы мин бөтен кеше шулайдыр инде. Кояш булганда бит инде менә шулай кәеф тә күтәренке була. Гомумән мин кояш яратучы кеше. Шуңа күрә үземне Майамида торуыма бик бәхетле дип саныйм. Казанга инде кунакка гына кайтырга туры килә. Казанны да бик яратам. Һәм менә Казанга һәр җәй көне кайтырга тырышам. Гомумән Казан минем иң яраткан шәһәрләремнең берсе. Менә менталитет дигез. Аларның менталитетына син кашан өйрәнеп җиттең һәм сиңа нәрсә бик авыр бирелде? Менә шу менталитетка ияләшү, аларның менталитетына. Беләсезме, гомумән мин уйлыйм, менә кечкенә вакыттан бирле мин инде Америка менталитетына якынрак кеше дип үземне санадым. Чөнки мин үстем шул сыкланып Америка режиссерлары белән, Америка йолдызлары белән, менә аларның ничек алар карашлары, аларның интервьюларын тыңлап, гомумән менә инглизчә сүзләр катнаштырасы килә. Иң большое различие ул ничек дип әйтим, анда кешеләрнең установкалары юк. Менә алар үзләрен иркен саныйлар. Һәрбер кеше үз-үзен тәкъдим итә ала һәм аңа бер кайчан да менә осуждать итмиләр. Син иркен. Монда бит безнең барыбер менә минем белән дә булган хәл. Мин монда альтернатив татар музыкасында эшли башлагач, менә никадәр бит сүз булды. Никадәр менә әтием, әнием менә анда шалтыратып, кызыгызны тәрбияләгез, киендерергә өйрәтегез дип. Гомумән мин менә шундый. Мин яратмыйм менә башка кешеләр кебек киенергә. Минем үземне иркен хис итәсем килә. Минем үзем теләгән җырлар язасы килә. Мин үземнең идеяларым белән һәм һәр вакытта да син үзеңнең аудиторияңны табасың. Шуңа күрә менә Америкада бу менә алай түгел, менә сиңа кемдер нәрсәдер әйтә или запрещать итәләр нәрсәдер. Менә Россиядә ул хәзер үзгәрешләр бар, конечно, но барыбер менә шул заманнардан бирле 10 ел элек ул бөтенләй башка уровеньда иде. Бу Россиядә мәле Татарстан. Татарстан дип син инде, чөнки мин бит Татарстанда гына тордым, Мәскәүдә тормадым. Татар дөньясында, я. Хәзер менә күз салсак инде альтернатив проектлар да күбәеп китте. Все шишки получили мы инде башлангыч, башкышның башлангыч торган менә Казан егетләре, Мәликә, мин, Иттифактор кемнәре барлыкка килгәндә авыррак инде. Хәзер ул менә бөтенләй башка уровеньга төште. Хәзер аларга рәхәтрәк. Хәзер рәхәтрәк дип әйтмим, кешеләрнең менталитеты барыбер менә шул мировойга якынлаша дип әйтим инде. Менә ул чакта әтигә дә шалтыраталар дисең, ничек кабул итә иде Марсалый? Нәрсә дип әйтә иде сиңа? Кызым бераз шамалабрак дип әйтә идеме, әллә кешеләрне сөйләйдеме, ник алай әйтәләр? Юк, әлбәттә минем әти-әни дә алар менә консерваторлар дип әйтим, төрле вакытлар булды.
әти минем все равно как-то поддерживать итте. Минем җырларга килгәндә тыңлады. Әни минем күбрәк ул менә воспринимал иҗатны как бы несерьезно, кебек дип әйтим инде, и һаман мине шул менә этәрде карьера эшләргә кирәк дип, менә мин бит инде шулай ук монда Казанда Казан финанс-экономика институтын бетердем. Шуңа күрә менә вот как бы шундый бер булды, мин бит ул идеяны кинода да күрсәттем. Андый драматик дәрәҗәдә түгел инде, чөнки минем әни белән бик якын мөнәсәбәтләр. Просто мин кинода аны драма эшләдем, шул кечкенә кызның әти-әнисен драматизировать иттем дип әйтәм инде. Гомумән төрлесе булды. Әмма менә шул сүзләр күбрәк читтән килде. Минем әтием, әнием белән түгел, читтән менә төрле кешеләр шалтыратып шулайрак. Әтиң сине яклый идеме? Әти яклый иде. Әтинең бер җырын мин үзгәрттем, башта ул прям в шоке был. Анарысын ул кабул итте. Гомумән әти кечкенә булганнан әйтеп килде миңа, син иҗат кешесе дип. Минем әнигә дә ул иҗат кешесе дип әйтте. Шуңа күрә менә әтинең версиясе җиңде дип әйтим инде. Һәм әти миңа гел әйтә иде, менә мин кечкенә булганда шундый гадәт бар иде минем. Менә мин хәзер җырлыйсың килсә, җырлап алам дип. Или менә хәзер көлимме дип. И ул как бы сразу сизде, что миндә склонность актерская нигә. Син кино актрисасы булырга тиеш дип әйтте ул миңа. Менә шуны мин хәтерлим. И менә күптән түгел генә фильмны төшереп, мин бит анда үзем төп рольне уйнадым. Мин уйлап куйдым. Бу бит миңа әти кечкенәдән әйтә иде. Мин хәтта менә сизмичә дә калдым, ничек мин менә шул юлга кирип киткәнне. Аннары гына бераз вакыттан соң әйтәм, әти бит миңа әйтте, мин кино актрисасы булам дип. Ну, ничектер ул менә сизде, күрде, һәм шуннан да мин менә шул юлга кирип барам хәзер. Нишләп финансовыйга укырга кирдең? Бу все-таки әни Әни кушу буенча гына түгел, гомумән ул елларда ул бит инде 2000 елларның башы буладыр. Гомумән ул ничек дип әйтим, модный идеме шунда. Ничектер менә һәрбер кеше ашкынды экономист булырга, юрист булырга, һәм күбрәк бу подстраховка кебек дип әйтим инде. Менә шундый мин бит телевидениедә эшләдем бик күп. Минем аннарысын җыр карьерасын мин башладым, музыкаль карьераны, минем хәтта монда дисклар чыкты, Барс Рекордс белән, Оскар Рекордс белән. Минем өчен ул как бы менә монда булып чыкмаса, аннары финанс белән шөгыльләнәчәкмен дигән фикер булды. Шуңа күрә әнинең генә запасной вариант, да. Шуңа күрә ул әнинең генә как бы ничек дип әйтим, әни әйтү буенча гына түгел, минем үзем дә аласым килде ул белемне. Менә ул Россиядә, Казанда алган белем хәзер файдасы бармы? Син сизәсеңме инде? Юк, бөтенләй онытылып калды. Әмма шулай да бит менә нәрсә генә булмасын, инде генә белем алмыйсың син, ул һәр вакытта да сиңа ниндидер белем бирә, урок дип әйтим инде. Бәлки ул менә экономик дәресләрдән түгел, менә очраткан кешеләр бәлки, или менә анда ниндидер историялар. Алар бит барысы да туплана, син бит аларны анарыс кулланасың. Менә мин хәзер язам сценарийлар. Сценарийлар язганда мин бит кешеләрнең тормышын кулланам. Мин очраткан кешеләр, то есть образлар эзләгәндә, алар бөтенесе синдә, синең бөтен менә шул кичергән уку вакыты, институт, анда уже не важно кемгә укыдың син. Гомумән мин уйлыйм, менә кешеләр алган белем буенча китмиләр. Чөнки менә мин очратам анда бергә мәктәптә укыганнарны, белем алган ул мәсәлән, анда инженер булырга, хәзер культура өлкәсендә эшли, или мультикультура өлкәсендә эшли, математик булып киткән. Шундыйлар бит алар бик күп була. Чөнки кешегә вакыт кирәк үз-үзен табырга, ул менә булай гына килми. Шулай Америка китергә дигән һәм анда яшим дигән уй беренче кашан туды? Нәрсә этәргеч булды? Мин уйлыйм, менә шул кечкенә вакытта минем инде ул ничектер төпләнгәндер. Подсознательно дип әйтәм инде. Хыял булгандыр. Менә шул институтта укыган вакытта мин ешрак уйлый башладым.
шәп булыр иде Америкага барып кайтсам дип. Һәм минем анда кайбер классташлар тора, и башта менә шундый уй булды, анда барып кына кайтырга. Аннары соң инде ничектер возможность булгач, мин әйтәм, калырга да тырышырга кирәк дип, шулай спонтанно бөтенесе булып чыкты. Бу кемнәрдер ярдәм иттеме сиңа анда үз-үзеңне табарга? Юк. Әллә син үзең бер нәрсәсез ялгыз калып, ниндидер үзең... Әйе, нәкъ шулай булды. Мин инде менә күптән түгел генә интервьюда биргән идем, по-моему, интертатка. Минем анда шундый вакыт булды. Гомумән анда, ничек дип әйтим, шул дәрәҗәгә килеп җиттем, минем документлар юк иде. Акча бетте. Единственное, минем машина булды. Машинаны мин монда үземнекен саттым да, сразу Америкада алдым, просто чтобы свобода передвижения булсын дип. И анда булды минем шундый вакыт, что мин вообще машинада җыкладым. И когда мин уже поняла, вот кая мин барам, нәрсә эшлим дип, мин уже все, менә шулай океан буена чыгып утырдым да, рәхәтләнеп җыладым. Анда даже вот кешеләр киләләр, барысы да әйбәтме, сезгә булышырга кирәкме дип, менә шулай сумкага куйдым да, җыладым. И вот шул вакытта мин уйладым, все, менә вот менә булды, хәзер Россиягә китәргә кирәк дип. И менә шулай утырганда, то есть у меня такой внутренний диалог получился. Бер як минем әйтә, все, китәргә кирәк дип, а икенче як проигрывать не хочется. Вот. И шуңа күрә как бы шул як минем җиңде. И менә шунда мин үз-үземә әйттем, юк, мин керәшәм тагын дип. Аннары соң инде менә син менә шундый решениелар принимать иткәч, тормыш сиңа ничектер үзе булыша, үзе кешеләр җибәрә. Мин анда бер Украинадан бер кыз белән таныштым. И ул миңа булышты менә шул акча биреп, квартираны табып, мин анда бер кыз белән яшәдем. И вот шулай постепенно булып чыкты шулай. Яшәү шартлары әйбәт инде. Яшәү шартлары әлбәттә, мин анда яшәмәс идем. Син хәзер сәбәп тамак туйдырасың, контрактмы? Студия белән бер оешма? Минем контракт булды җырчы буларак. Хәзер мин, правда, ул компания белән эшләмим. Хәзерге вакытта мин эшлим актриса булып, но күбрәк рекламаларда төшеп. Реклама, ниндидер анда минем бар агентлар Майами шәһәрендә. Менә пока шул. То есть ирекле кешеме анда хәзер? Ирекле кеше, мин ниндидер контрактлар белән кулларын аякларын бәйләнмәгән. Юк, менә бу контракт минем бер ел элек, как раз менә шуның аркасында ирекле буласым килгәнгә мин ул контрактны отменила дип әйтим инде. Вот. Син анда татарлык нәрсә ул синең өчен? Синең татар булуың анда нәрсәләр булса ярдәм иткәне булдымы? Характер ягыннан, үзеңнең татар булуыңнан татарлык нәрсә ул синең өчен? Беләсезме, мин һәр вакытта да югары ноктага милләтне куймадым, ә менә кешелеклекне куйдым. Чөнки менә бит милләтләргә килгәндә кем генә без булмыйк, татармы без, русмы без, американмы без, безнең менә источник ул бер дип әйтим инде. Без барыбыз да Аллаһ Тәгаләдән яратылган бәндәләр. Шуңа күрә миңа һәр вакытта да кызык иде. Менә мин татар, а минем беләсем килә менә башка культураларны, башка милләтләрне. Поэтому бу минем история дип әйтим. Мин татар булганны. Һәм мин ул историяны башка кешеләргә җиткерә алам. Чөнки менә Америкада да бит мин әйткәч, менә син кайдан дип сорыйлар. Мин әйтәм, Russia, Россиядән. Алар так, Russian, русская дип әйтәләр инде, әмма мин әйтәм, юк, мин татар. Диләр, кем соң ул татар? И вот менә монда уже минем татарлык килә, потому что мин ул кешеләргә сөйлим, нәрсә ул татар, ул шундый милләт, безнең телебез бар, үзебезнең культурабыз бар, традицияларыбыз бар дип инде. Чөнки Америкада алар гомумән татар милләте белән таныш түгелләр, бик сирәк кеше белә. Менә шул шәхесне күбрәк Нуриевны кемне беләләр? Юк та, Америкада беркемне дә белмиләр. Алар гомумән кызыксынмый торган нация шундый. Әтиеңнең җырларын яңадан
жырлыйсың килмейме, анын кайсы жырлары ниндидир бир яңаша, ниндидир Америка яңгырашы белән дип әйтимме? Беләсезме, эшлисем килә минем ниндидер шундый проект. Пока, конечно, вот конкрет планнар юк ул хакта, әмма киләчәктә әлбәттә мин бик шат булыр идем. Гомумән татар телендә җырлыйсым килә иде. Менә хәзер мине ничек кабул итерләр микән дип. Чөнки бит мине хәзер күп кеше онытып та бетергәндер, бәлки күпләре менә миңа Инстаграмда язылган, алар да миңа татарча сөйләш инде, кайчан кайтасың инде дип. Ләкин минем Инстаграмда күбрәк хәзер төрле милләтләр булганга күрә, мин менә кайбер бер вакыт өч телдә сөйләшергә туры килә. Киләчәктә әлбәттә нәрсәдер эшлисе килә. Менә алла бирсә, җәй көне кайткач, бәлки уйларбыз ниндидер проект эшләргә. Назули Камал бара татарча альбом чыгар дип шеште. То есть сезнең дә киләчәктә татарча альбом чыгарга мөмкин. Әлбәттә андый хыяллар бар ия. То есть бу әтигезнең җырлары белән катнашында, Иделенең үзенекеләре генә түгел. Юк, әтинең җырларында, гомумән үземнең дә минем татарча җыр язасым килә. Мин бит татар телендә булган җырларны күбесенчә үзем яза идем, булай да. Бу үзгәреш фестивале бар бездә менә. Элекке җырларны яңартып җырлый торган һәм ул уже 3 ел барды. Бу фестивальне кызыксынганың бармы һәм анда катнашып теләге юкмы? Ишеттем ул фестиваль турында. Мин за любой творческий кипиш. Менә әлбәттә минем бөтен җирдә катнашасым килә. Бөтен җирдә катнашып бетер идем мин. Менә шул репертуарга килгәндә минем, беләсезме, белмим, менә бу каян килгәндер минем. Гомумән бит кешеләр җырлыйлар, мәсәлән, кавер җырлар дип әйтәләр инде, башка авторларның җырларын. Минем өчен минем җырлар ул ничектер минем тарихым дип әйтим инде. Мин үзем язган җырларга яратам һәм чөнки менә җыр язганда ул мине тасвирлый, минем хисләрне тасвирлый инде дип әйтим. Менә кавер җырлар ансын ничек әйтергә татарча мин белмим. Кавер җырларга килгәндә ул ничектер инде башка дип әйтим инде, менә минем өчен иҗат түгел, менә күбрәк для разнообразия дип әйтим инде. Ләкин минем өчен иң мөһиме үземнең җырларны башкарырга һәм үземнең историямны сөйләргә. Чөнки бит менә кем генә булмасын, режиссерлармы, җырчымы, шагыйрьме, алар бит нәрсә эшләр? Алар кешеләргә үзләренең хисләрен тәкъдим итәләр. Һәм менә кешеләр бит җыр тыңлаганда, шигырь укыганда аларның хисләре шул автор белән танышалар дип әйтим инде, аның иҗат җимешләре аша. Менә минем өчен дә бу бик мөһим. Татарча җырлаган юк Америкада. Татарча җырлаганым, татар сабантуенда җырлаттылар мине бер тапкыр. Менә шул гына булды. Иделе шәхси тормыш турында сөйлисеңме? Юк, сөйләмим. Менә шәхси тормышка килгәндә, гомумән нишләптер менә кешеләрне, иҗат кешеләре шәхси тормыш белән кызыксына, шул каян киләдер, анысы белмим. Шунысын гына әйтәсем килә. Мин шәхси тормышымда бәхетле. Әмма менә үткән вакытларда мин менә нәрсә сиздем. Әгәр дә мин шәхси тормышымны ничек дип әйтим, публично күрсәтсәм, или аны менә ничектер нәрсәдер бозыла кебек, ничектер менә күз тия, белмим инде ничек аны антарга, күз тияме, күз тимиме, нәрсәдер гел начар килеп чыга. Һәм шуннан соң мин просто үзем өчен выводлар ясадым и как бы минем иҗатым белән кызыксынган кешеләргә мин рәхмәтле һәм мин сезгә аларга үз иҗатымны бүләк итәргә, үземне бүләк итәргә әзер. Әмма менә шәхси тормыш ул минем үземнең менә йөрәктә яши торган кечкенә шундый, ничек дип әйтим инде, җәннәт дип әйтим, минем аны саклыйсым килә үзем өчен генә. Шуңа күрә мин шәхси тормыш турында күп сөйләргә яратмыйм. Тагын әйбәт сүзләр, гафу итегез соравымны. Бу Мәсгүд апаның улы белән дә сезнең ниндидер бер периодта сез бергә булдыгызмы? Ничек булды әле ул? Аның белән нәрсә булды? Юк, Надир ул минем классташ. Без бергә укыдык 2нче класстан. Һәм ул Америкада торды. Инде күптән Америкада тора, ул бит инде Америка гражданы. Америкага барыр алдыннан просто ул миңа ничек дип әйтим, этәргеч булдымы?
Вот. Булдан да ухаживаниелар момент, әмма ул без бергә түгел аның белән. Хәзер ул ниндидер этәргеш булды һәм миңа күбрәк, наверное, повлияло, чтобы мин решение приняла менә Америкада яшәргә. Чөнки ул әйтә, сиңа Америкада яшәргә кирәк, Америкада син анда йолдыз була аласың дип, ниндидер аның влияниесе да булды. Шуңа күрә һәрбер, гомумән минем һәрбер кеше тормышымда очраган ул минем укытучым. Надир да ул минем ниндидер дәрәҗәдә укытучым булды һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Гомумән бик яхшы егет, бик серьезный проектлар белән шөгыльләнә. Шуңа күрә мин аңа бик рәхмәтлемен, әмма хәзерге вакытта минем шәхси тормышым берничек тә аның белән бәйле түгел. Кием стиле турында менә кешеләр әйтә. Менә монда эпатажный дип әйтим инде. Аны хәтта кемдер вульгарныйрак та киенә дип саный, мин үзем алай санамыйм. Миңа бик эпатажный дип тоела. Бу кием стиле синең ул кешеләр өченме, әллә үзеңнең күңелеңә шушы стиль якынмы? Беләсеңме, гомумән мин аңламыйм, ничек менә бу кешеләр бит инде шулай карыйлар да, монсы ямсыз, монсы вульгарный дип. Мин иҗат кешесе. Мин язучы. Мин һәр вакытта да образлар эзлим. Минем үз кичерешләрем бар һәм алар төрле була. Менә мин гомумән бик төрле булырга яратам. Минем киемнәрем, алар минем ничек дип әйтим инде, минем состояниегә, халәтемә бәйле. Кайбер вакыт менә минем буласым килә, анда белмим, озын күлмәк кияргә яратам. Кайбер вакыт минем бик кыска күлмәк киясем килә. Әмма менә монда ничектер кем турындадыр нәрсә әйт. Кайбер кешеләр бит менә Америкада сез карасагыз, анда вообще, анда ничек кенә кыланып бетмиләр, даже менә минем өчен. И как бы менә шул кеше турында нәрсә, мин бит белмим аның күңелендә нәрсә. Мин бит белмим нәрсә белән ул кызыксына. Мин бит белмим, бәлки ул ниндидер язучыдыр. Менә гомумән анда иҗади кешеләр, алар бөтенләй прям полная свобода дип әйтим инде. Һәм шуңа күрә миңа да менә бу киемнәр бит инде киемнәр турында сүз чыкты, ул күбрәк минем сәхнә иҗатыннан башланды. Мин альтернатив музыка белән шөгыльләндем. Яшь кызлар, яшь егетләр. Гомумән татар, беләсеңме, татар халкында алар куркалар сексуаль дигән сүздән. Менә прям уйлап карасаң бит, ул бит инде менә башлангыч кешеләргә нәрсә гомумән җан бирә, тормыш бирә дип әйтим бит инде. Шул бит инде этәрә гомумән бөтен тормышны. Менә әгәр дә менә укып карасагыз, минем двоюродный абыем бар, Айдар Хайрутдинов, ул Коръәнне тәрҗемә итә. Аның бөтенләй башка карашы моңа. Ул да менә мин аның бик күп китапларын укыдым. Һәм шуңа күрә менә ничек дип әйтим, монда күбрәк важно булырга духовный дип әйтимме. Менә религия ул немножко вот, беләсең, менә шундый притча бар, һәр притча сөйлим. Булган ди, яшәгән ди бер мулла, вот, шундый прям религиозный, и аның кечкенә улы бар. И хәзер бу мулла ничектер инде намаз, молиться иткәндә, намаз түгел инде ул, мөселманнар турында түгел. Аларның өйләрендә яши иде менә шундый мәче. Менә прям җигреп йөри бер яктан икенче тапкыр. И хәзер бу менә анда укыганда, молиться иткәндә дип әйтим инде, мәчене гел бәйләп куйган. И хәзер бу ул үлгән, хәзер аның улы үсеп җитте дә, ул молиться итә. Шуннан соң булар монда мәчедә алышынган, бу хәзер мәчене бәйләп куя. Монда кешеләр килә дә, нишләп гөр син утырганда мәчене бәйләп куясың ди. Лайта, чөнки минем әти шулай эшләгәндә, ул мәчене бәйләп куя иде. Ул менә традиция дип әйтә. И хәзер булар да шулай эшләргә кирәк икән дип, алар да хәзер мәчене бәйли башланыр. Инде шуннан соң киткән, ничек аны бәйләргә кирәк? Кайсы якка бантигын ясап куярга кирәк? Уң яктамы, сул яктамы? Ул бит инде ничектер сломанный телефон кебек шундый установкалар туа. Гомумән кешеләрнең күңеле, йөрәге чиста булырга тиеш. Һәм һәрбер кеше үзенең юлын уза, менә в духовный поиск дип әйтим инде. Юл бер дә киемгә дә бәйләнмәгән, ул бер нәрсәгә дә бәйләнмәгән, потому что Алладан башка бер нәрсә дә эшләнелми, уже по-любому. То есть
Поэтому бер кешедә менә бу ялгышулар, даже кешеләр менә ялгыш юлдан киткән, алар просто үзләренең юлларын узалар. Шулай булырга тиеш алар өчен. Шуңа күрә менә минем отношением, менә бу кечкенә детальләргә килгәндә, менә булай эшләргә кирәк, менә моны эшләргә ярамый. Мин һәр вакытта да сорау бирәм. Нишләп ярамый? Менә нишләп мин китаплар бик күп укыдым, менә психология буенча, бик күп религияләр буенча. Гомумән менә шулай минем фикер менә бу хакта. Һәрбер кешенең үз юлы һәм менә кешеләргә үз-үзләре турында күбрәк уйларга кирәк. Башка кешеләрне сөйләгәнчә. Кешенең ниндидер гадәтләре турында, кеше турында ул сөйләү, ул безнең Россия менталитетеме, безнең Татарстанныкы, әллә ничек ул? Беләсезме, менә, наверное, все-таки укрепленное консервативное мнение менә шул алырак поколениедәдер. Хәзер, потому что алай сизелми ул кешеләр. Мин просто вот әйттем, что Америкада алар бераз башкача. Анда син очрата аласың 80 яшьлек әбине, ул синең белән бергә бияр, рәхәтләнеп сөйләшеп утырыр. Вот, монда ул безнең бит инде менә башкача бераз. Культурада башкача. Синең анда төп аралаша торган кешеләр, иҗат кешеләреме, ниндидер артистлармы, язучылармы, син анда нинди катлау белән аралашасың? Мин төрле катлау белән аралашам, әмма шулай да үземне мин бик яхшы хис итәм иҗади кешеләр арасында. Чөнки алар менә һәр вакытта да минем бит инде съемкаларда эшләгәндә, минем дустым ул Голливуд киноларында төшерә. Мәсәлән, даже Железный человек съемкасында мин булдым, әмма Ева Лонгорияларны күрдем. Менә шул кешеләр арасында эләккәч, алар бөтенләй икенче уровень. Алар беләсезме, алардан менә шундый килә ниндидер свет дип әйтим инде. Алар бик ачык, бик шундый чувство юмора у всех развито. Менә алар арасында мин прям сизәм үземне ниндидер кояш кебек дип әйтим инде. Алар үзләре дә кояшлар кебек. Һәм шуңа күрә мин күбрәк үземне менә яхшы хис итәм иҗади кешеләр арасында, чөнки безнең темалар да бар, бергә менә шундый видение дип әйтим инде. Алар белән аралашырга миңа җайлырак. Әмма мин гомумән һәрбер кешенең историясе миңа кызык, чөнки бит һәрбер кеше бик индивидуаль һәм бер-берсенә охшаган кешеләр юк. Шуңа күрә һәрбер кеше белән дә аралашырга миңа бик кызык үземә. Киләчәкне кая күрәсең? Киләчәкне күрмим. Киләчәкне Аллаһ Тәгаләгә күрә. Мин беләсезме, менә соңгы арада мин гомумән киләчәк турында уйларга тырышмыйм. Ни өчен? Чөнки гомумән бу бәйледер менә минем шул китаплар укыганга. Мин бик күп китаплар укыдым. Менә бер яраткан китабым The Power of Now дип атала. Сила сейчас дип атала инде. Һәм гомумән анда менә уйлап карасак, безнең бит юк киләчәк, безнең юк прошлое, үткән. Безнең бар менә хәзер. Сиңа беркем дә гарантия бирми иртәгәсе була дип. Сиңа үткәнне уйлап утырганда син просто үзеңнең энергияңне җибәрәсең артка. Син менә хәзерге вакытта үзеңне бөтен уеңны менә монда тотырга тиеш. Менә мин хәзер сезнең белән монда. Мин сезнең белән аралашам. Менә хәзер мин ничек үземне тотам, ничек мин менә хәзерге моментны яшим, минем киләчәгем шуннан бит инде төзелә. Шуңа күрә аны ничектер алдан күрергә бар планнар, дип ничектер примерный планнар, нәрсәгә минем тылам, нәрсә эшләргә кирәк миңа, кайда ничегрәк булырга. Әмма мин бик күп менә үземне бирмим киләчәккә. Менә ничек нәрсә анда күзләп, менә шулай күбрәк үземне моментта яшәргә өйрәтәм. Чөнки беләсең, безнең бит ничек менә мозг как работает. Безне ул гел уйга тарта. Без яшибез гел менә шушы диалогта внутренне. Ничектер менә уйлыйбыз. Мәсәлән, кеше белән очрашканда без уйлый алабыз. Аннары соң миңа нәрсә эшләргә кирәк? И без менә упускаем момент. И иногда мы можем пропустить ничектер очень важные әйберләр дип әйтим инде. Шуңа күрә ул очень важно менә хәзер булырга. Анда түгел, тегендә дә түгел. Чөнки тегендә без можем сидеть, уйлап, без булганча барыбер булмаячак.
Менә мин хәзер әйтәм, менә шулай китерәм дип киләчәкне. Кем белә, бәлки мин бер айдан Казанга күчермен дип. Хәзер мин сезгә әйтәм, Майамида минем гомерем буе яшәргә дип. Беркем дә белми аны. Кашан менә şeyгә Казанга кайтам дидең, кайтырсың бар дидең, әйме, билетлар алынган. Кашанга кадәр синең ниндидер план төзелгән? Кайчанга хәтле? Кайсы периодка кадәр киләсе елга нәрсәләр буласы, ниндидер, ближайший, иҗат кешенең, ближайший как бы билет алынган һәр кире Майамига кайтырга. Җәй көнгә әле билетлар алынмаган. Просто минем традиция бар. Мин ни өчен әйтәм, аның турында бик уверенный, потому что һәр җәйне мин бер ай ярымга Казанга кайтам. Шуңа күрә мин уверенно әйтәм инде җәй көне ала берсә кайтырмын дип. Әмма кем белгән аны? Бәлки менә фестиваль минем фильмны алыр да, и мин җәй көне анда килә алырмын дип. Конечно, планнар һәр вакытта да Казанга кайтырга бар. Аны просто бөтенсен белеп бетереп булмый. И бездә бит һәр кеше ул һәр көн сайын үзгәрә. Менә без үзебез сизмәсәк тә, мәсәлән, 5 ел элек мин нинди булдым, мин уже хәзер андый кеше түгел. И менә 2 елдан мин уже башка кеше булам. Һәм менә шул кеше нинди решениялар принимать итәчәк, мин хәзер аны әйтә алмыйм. Ближайший планнар Казанга кайтырга җыенабыз. Казанга кайткач һәр вакыт менә кемне күрәсең килә? Әниң янында, тагын кемдер янында, менә синең обязательно була торган пунктларың кемдер? Минем монда бик күп минем дусларым монда, туганнарым, минем яраткан двоюродныйларым. Һәр вакытта да безне мин кайткач, минем кунакка җыри торган период була. Гомумән минем двоюродныйлар бик күп. Әни ягыннан без 20-22 кешеме. Барысының да күрешәсе килә. Менә хәтта туганнар арасында да мин кайтканда гына очрашалар. Бер шәһәрдә торсалар да, ул битне бәйрәм кебек. Шуңа күрә мин туганнарга беренче чиратта кунакка җырыйм. Бик күп әйберләр ашаламын да. Бу икенче сәбәп Казанда тормаганның озак. Минем монда бик близко подругам яши, Алла исемле, ул минем фильмда гример, визажист булып эшләде. Без инде менә 20 ел буе аның белән бергә. Ул менә минем единственный подруга, без һәр вакытта да торабыз на связи. Шулай ерак аралар булса да. Менә. По-моему, бик күп сөйләдем мин сезгә. Сезгә рәхмәт. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.